Карточка не может понять. Клавдия Петроваға 71 яш. Коронавирусқа қаршы прививка қодатырға енді 4-ші мәртәбә келген. Қозанның 7-ші шәһәр клиник хостаханәсендә ясата. Чтобы не поболеть. Ауырмас үшін ясатам. Әлі шушы ел ішінде генә бір тапқыр да ширләмәдем. Иммунитет борлыққа келсін үшін бүгінде прививка қодаттым. Ирем, балаларым да ясаташақ. Бірсінің де ширләуін тіләмейм. Каждый хозяин сам себе. Һәркем үз сәламәтлегенә үзе хуҗа, барлык туганнарын да вакцина ясатты. Үзем дә прививка кадатканга күрә генә авырмадым дип уйлыйм. Тиздән республикага ковидның яңа дулкыны якынлаша дип белгечләр. Бу кентавр штаммы омикронга караганда йогышлырак. Шуңа күрә вакытында вакцина ясатырга киңәш итәләр. Эпидемиологлар сүзләренчә, иммунитет барлыкка килсен өчен Спутник V-ның бер компонентын кадатуда җитә. Республикада ул бар һәм җитәрлек күләмдә. Спутник V дигән вакцина бар, тикшерелгән вакцина, кешеләр дә довольны. Сейчас именно такое золотое время. Хәзер вакцина ясату өчен иң кулай вакыт. Көзгә кадәр өлгерергә кирәк. Кентавр дигән яңа штамм күпкә йогышлырак. Бигрәк тә 65 яшьтән өлкәнрәкләр һәм хроник авырулары булган кешеләргә сакланырга киңәш итәм. Без тәүлек дәвамында эшлибез. Табиблар да тәүлек дәвамында кабул итә, вакцина да бар. Тик аны ясатырга теләүчеләр генә көннән-көн кими. Бу Казанның 7-нче шәһәр сырхауханәсе. Күргәнегез элекеге кебек вакцина ясатырга дип чиратлар җыелмаган. Гомумән бер генә кеше дә юк. Әйтик, ярты ел элек 500 кешене кабул иткән булсалар, хәзер алар саны 10-15 кенә. Татарстанда күмәк иммунитет ярты ел эчендә 80-нән 6%-ка төшкән. Ревакцинация ясатырга теләүчеләр саны да 10 тапкырга кими. Вакцина ясатучы кешеләр әзәйде, күпкә әзәйде. Кышка караганда авырулар саны артырга мөмкин. Шуның өчен без сезне чакырабыз вакцина ясатырга. Лиц, которые 6 месяцев назад провакцинированы, их около... Ярты ел элек вакцина саткан 1,5 миллион кешенең 320 мең генә ревакцинациягә килгән. Калган 1,2 миллион прививка кадатмаган. Булай булса, яңадан битлекләрдә йөри, социаль дистанцияны саклый башлаячакбыз. Соңгы бер атнада Татарстанда көн саен 40лап кешегә коронавирус диагнозы куела. Бүген исә 45 яңа очрак теркәлгән. Россиядә 11,5 мең кеше йоктырган. Бу соңгы 3 ай эчендә иң югары күрсәткечләр. Көзгә таба хәлләр тагын да катлауланырга мөмкин ди белгечләр. Инзилә Хусаинова, Алмаз Заетдинов, Яңа гасыр каналы.